Бер әбинең ике әтәше булган. Берсе ак, икенчесе кара икән. Ул аларның икесен дә бер тигез ярата икән. Ак әтәшкә әби Чукмар дип кушкан, карасын Тукмар дип атаган. Чукмар чукырга бик оста, ә Тукмар бик оста тукый икән. Җимне миңа азрак бирдең. Ник минем өлешемә кердең? Әби, карале! Тукмарың тукмый, башымны күгәртеп бетерде. Башымны карале, әби. Чукмарың чукып бетерде. Ай, буларны нишләтим икән? Әби аларның әләкләүләреннән туйган, Тукмарны култыгына кыстырган да каядыр күтәреп киткән. Ялгыз калгач, Чукмарга бик күңелсез булган. Аның күңеле тулган. Тукмарны алып кайтсана. Инде бер дә сугышмас идек. Ярый. Алып кайтсам кайтыйм. Әгәр тагын сугыша торган булсагыз, ул вакытта да берегезне бөтенләй юк итәм. Алып китә ахры мине. Син минем якын дустым, мин синең дустың. Мин синең якын дустым, син минем дустың. Яхшы һәрвакыт янда булганы дусның. Яхшы һәрвакыт янда булганы дусның.